Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу атнада гомер бәйрәмен каршылаучы һәркемне ихлас күңелдән котлап калабыз. Сезгә саулык, сәламәтлек белән якыннар янәшәсендә бәхетле булып яшәргә насыйп булсын дибез. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хат белән танышабыз. Киек авылында яшәүче Римма Газизҗан кызы Ибрахимовага 20 ноябрь көнне 65 яшь тула. Кадерле Газиз әниебез, бүген гомер бәйрәмендә сине чын йөрәктән котлап, ихлас рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәр аткан таң сиңа өмет, яшәргә олы куанычлар алып килсен. Корычтай нык сәламәтлек, бәрәкәтле озын гомер телибез. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, әтиебез белән пар канатлар булып, озак еллар тигез яшәргә язсын. Алдагы көннәрдә дә без балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтен тоеп яшәргә насыйп булсын иде дигән теләкләребездә калабыз. Әрнү, сагыш белмә, гел шулай олы җанлы, сабыр, мәрхәмәтле булып, безне сөендереп яшә. Барлык яхшылыкларың өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды, гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Гомерләрең озын булсын, әни, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә безнең өчен җирдә. Син бик газиз һәм бик кадерле. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп әтиебез, улларың, кинекләрең, оныкларың. Хөрмәтле юбилярыбыз, Киек авылында яшәүче Римма апа Ибрахимова, бәйрәмегез котлы, мөбарәк булсын. Якыннарыгыз язган хаттагы һәр ихлас теләк тә тормышка ашсын. Тигезлегегез белән шушы балалар бәхетенә куанып, аларны каршы алып, озатып, сөенеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Матур җырыбызны бүләк итеп кабул итеп алыгыз. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп, уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайткаласак иде, балаларны алып җыелып. Бер кайда да бүтән табылмас ул, әнкәй янындагы җылылык. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле
bäxtlerge bulur savabı. Küttürmesek iyidi enkeylerini, her nimesin eli canları. Kayti gayde, kaytıp suyundurik, bäxtlerge bulur savabı. Kayti gayde, kaytıp suyundurik, bäxtlerge bulur savabı. Bäxtlerge bulur savabı. Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышын шушы урында төгәллибез. Без сездән дә якыннарыгыз исеменә якты эчтәлекле, матур теләкле хатларны һәрвакыт көтеп алабыз һәм инде сезнең белән бергәләп ияләренә ирештерәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.